Сәлам, кадерле подписчикларым, сезнең белән янәдә мин, булачак сәхнә йолдызы Алина Валиева. Мин бүген Созвездие йолдызлар фестиваленә килдем. Әлбәттә, үзем генә түгел, ә Илмар дустым белән. Сәлам! Алина, туктат инде прямой эфирны. Юк, Илмар, ничек мин булачак сәхнә йолдызы булып, прямой эфирымны туктатыйм? Астагфирулла, Алина, син прямой эфирны хәтта Татарстан рәисе Рөстәм абый да карый түгелмесең? Исәнмесез? Мин бу Илмар, таныдыгызмы? Гимназия вакытыштан. Мин җырлый да беләм, бии дә беләм. Биеп тә күрсәтәм әле. Әйдә, Илмар, төшерәм. Дөп килә йөрәк. Бар, Илмар, син үз чыгышыңа әзерләнә тор, ә сезнең чыгышны мин үзем игълан итәм. Сәхнәдә Акбузат бию төркеме әкияттәге далаларга.